İsenlermisiz dostlar, bizden sizge Koynar. Bu Seylen Festivali'nin 5. sezonu. Hem biz mama? Big Shot! Seylen Festivali bu yıl 5. tapqır ötkərilən. Minləgən ғariza arasından 16 qatnaşışı gına televizyon etapqa çığa. Yarım finalda jüri a'zalarına iňlerin saylap alu jеңil bulmadı. Әзірек нашыл сірілік керек, сеңа да шіпшін урманға кіріп кит. Сәтті, мен бұлай тұрсам мұна біз бір тиреде боламыз. Олығыз инданы, олығыз финалға. Әзірек кіна қауышады, әйме? А не үшін қауышайсың? Сен бетінде көптен сахнада, мен бетінде көптен білем. Сен бетінде көп жырлайсың. Сенің тауышыңда, меніңше әлі міне бұл матур мелизматика, әлі ашылыр да ашылыр деп ойлаймын. Сен шоның турында ойла. Bir yıldız alıdı, o şulpan idi. Ой, мен шунда хисләнеп утырдым. Чөнки бу минем иң яраткан җырларымның берсе. Дәгесле дуслар, бергәләп биеп алыйк әле. Алар сөз білән қыздыралар сені, білесіңме? Сөз білән, әйдә бирге. Фольклорный. Сарылам каянына. Биек тау башында, авылымы каршында. Sirlerin bir kim bilmi onun koşan tuğan şağı. Enerji qolı bak, indi матур күрәләр. Шундай гади жырда да сен өзіңні артист боларак күрсәттең. Finalga bari tek 8 qatnaşuchi chiqdi. Mina olar. Татар халық жырлары күнінде башқарылған жырлар милли хисне уятты. Шундай мұңлы. Мен балаларны бик югары бәялейм. Барысы да сәләтле, барысына күзләре янып тора. Мин бик шатмын менә бу Сейлен проектының гомумән булуына, чөнки балага кирәк максат, хыял. Аларның менә хыяллары шул Сейлендә күренергә, үз сәтләрен күрсәтергә. Шуңа күрә мин бик шатмын менә шундый проектның гомумән булуына һәм үземнең кичкенә генә өлешемне кертсәм, мин тагында шадракмын. Selam dostlar. Min Әдилә Ишалина, яр шаллы кызы. Кичкенә чагымнан ук моңлы татар дөньясында үстем. Чөнки безнең нәселебез җырлы нәсел. Киләчәгемне сәхнә дөньясы белән бәйлисем килә. Сәйлән фестивалендә катнашырга укытучым Ләйсән Сәлимҗан кызы тәкъдим итте. Һәм мин сәләтемне сынап карарга булдым. Миңа бәхет елмаер дип өметләнәм. Финалга мин бик нык әзерләндем. Җырлар сайладык, костюмнар тиктирдек. Вокал һәм хореография укытучысы белән күп шөгыльләндек. Беренче чыгышым булып татар халык җыры Иделләре күлләре. Бу җырны Филүс Кагыйров башкаруында ишеткәч, мин гашыйк булдым. Ул мәхәббәт турында. Молодец, молодец. Selam selam. Benim ismim Milina Hayrulina. Hem min finalist.
Сейлән фестивалендә катнашу минем зур хыялым. Телем ачылуга җырлый башладым. Шул вакыттан башлап музыкага ярату уянган. 6 яшемдә беренче тапкыр сәхнәгә чыктым. Шуннан әти-әнигем мине Казанның 22 номерлы музыка мәктәбенә укырга кертәләр. Җырлаудан кала мин фортепианода уйнарга өйрәнәм. Әлфия Авзалова кебек талантлы җырчы булып үсәсем килә. Ул минем өчен үрнәк. Сейлән фестивалендә мин 2нче тапкыр катнашам. Быел финалга уздым. Әлбәттә, мин бик шат. Шундук җырлыйсы киләме? Бу кызның тавышына кушылып. Финалга тырышып әзерләндем. Бу бит шундый җаваплы. Беренче җырым Күбәләк татар халык җыры. Зәйнәп апа, син өчен артист диде. Менә минем карашка сәхнәдә синең кебек артисткалар булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки син беренче карашка бик уңайлы гына Күбәләк җырын җырладың, әйме? Әмма син аны бик югары дәрәҗәдә җиткердең. Менә җырны шушылай башкарырга кирәк. Беренчедән, мин бу фестивальгә бәйрәмгә килгән кебек киләм. Чөнки дөрестән дә барысы да шул хәтле уйланган, менә студиясе да, алып баручылар да, команда. Мин карап торам, ничек коридорда әниләр, әти-әниләр, балалар әзерләнәләр. Алар шундый менә бүтән көчләрен биреп, бизәнеп, ясанап, дулкынланып керәләр, әйме? Менә узган елны килгән идем мин, һәм кайберәүләр икенче мәртәбә катнашалар, үсешләре дә бик күренеп тора. Менә шундый конкурслар күбрәк булып торсын иде, чөнки балалар өчен бу бик зур тәрбиш. Сәлам дуслар, минем исемем Сәйид. Мин Әлмәт шәһәрендә яшим. Без гаиләдә 3 малай. Минем 2 абыем бар. Мин кечкенәдән җырларга яратам. Ретро һәм халык җырларын җырларга яратам. Буш вакытымда мин футбол уйныйм. Команда белән турнирларда катнашабыз. Сәлам фестивален ел саен карый. Миңа уңышлар теләгез. Алматаның таулары, эзедір қойыш баулары. Алматаның таулары, эзедір қойыш баулары. Сені гіне көттім, сені гіне сақнам, сені гіне көрәсім. Сені гіне көттім, сені гіне сақнам, сені гіне көрәсім. Сені гіне, сені гіне, сені гіне, сені гіне, сені гіне көрәсім. Сені гіне көттім, сені гіне сақнам, сені гіне көрәсім келі. Сәлем. Мин Йоршыл кызы Шакирова Зәлинә. Мин таныклы Шакировлар нәселеннән. Шуңа күрә бәләкәй чактан Илһам бабай җырларын тыңлап үстем. Аеруча миңа татар классик җырлар, академ җырлау якын. Сейлән конкурсында катнашырга минем хыялым иде. Хыялымның тормышка ашуына мин бик шат. Киләчәктә тормышымны музыка белән бәйләргә һәм нәселебезнең лаеклы дәвамчысы булырга телим. Мин Сейлән фестивалендә 2нче тапкыр катнашам. 4нче сезонда мин ярым финалга үттем. Быел үземнең исемне финалистлар арасында күргәч, бик шатландым. Татар халык җыры көнендә мин кимәгенә киләгенә дигән җырын башкардым. Ул җырны мин Венера Паганиева башкаруында 1нче тапкыр ишеттем. Һәм шул вакытта аңа гашык булдым. Хатагына киләгенә, сүзегенә киләгенә, сөйләшүгә генә үзею. Татар халык җыры көнендә мин бер урында туктап калдым. Жюри әгъзалары мине тәнкыйтьләмәделәр. Киресенчә, миңа көч бирделәр. Бигрәк тә Марат абый. Нормально. Давай. Kime
Сүзе генә килә генә сөйләшергә генә үзе юк. Сәлам, мин Марат Ахмеджанов. Миңа 14 яшь. Башкортстан егете. Туган ягым Туймазы районы, Кондра авылы. Бик яратам. Кичкенәдән җыр сәнгатенә гашыйкмын. Әти-әни мине 5 яшьтә музыка мәктәбенә укырга бирде. Укытучым Закирова Аля Фарид кызы әйткән һәр сүзен күңел сандыгыма салып бардым. Мин аңа нык рәхмәтлемен. Спортны бик яратам. Теннис буенча ярышларда призлы урыннар алдым. Гомумән, бу тормышның тәмен, ямен белеп яшәргә тырышам. Алларыма җыеп алдым кар урман миләүшәсен. Алларыма җыеп алдым кар урман миләүшәсен. Нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсен. Нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсен. Үзең матур, син сәхнә кешесе, булырга бөтен мөмкинлекләрең бар. Сәлам, дуслар. Мин Айсылу Мәхмәтҗанова һәм мин финалист. Миңа 13 яшь. Җырлау сәләте миңа әти-әниемнән килгән. Җырчы булырга телим һәм шул ук вакытта IT сфераны үзләштереп, шул өлкәдә эшлисем килә. Сәхнәгә чыгып, җырларга яратам. Әлбәттә дулкынланам. Бисмиллаларымны әйтеп, дәвам итәм. Спорт белән шөгыльләнәм. Йөзәм, җәй көне велосипедта йөрим, кыш көне тимер аякта шуам. Буш вакытымда дуслар белән аралашырга яратам. Финалга узуны белгәч, мин бик шатландым һәм бик горурландым. Финалга мин 4 җыр әзерләдем. Татар халык җыры көненә су буйлап. Ул жюриларга да ошады. Караңгы төн болытлы көн, без айрылган екен бит ул. Ритма. Ритмны мәйтәм тота мощно. Аны кебек мин җырлый алмыйм. Шуны әйтәм, ритм буенча. Менә шок каттырдың просто, вот честно шок каттырдың. Зәйнәп апа, миңа бик яхшы киңәшләр бирде. Син кешене тыңлый беләсең, музыканы нык тыңлыйсың, нык тыңлап арасында йөзәсең. Ансы бик матур, бик рәхәт булды күңелгә тыңлавы. Менә киләчәктә инде менә сиңа кайбер шул киңәш югары нотларын тагында шөгыльләнергә. Сәлам, мин Ранель Карамиев һәм мин Сейлән финалында. Миңа 11 яшь. Мин республикабызның иң матур шәһәрләренең берсендә Яршалыда яшим. Төрле уен коралларында, гармунда, курайда һәм фортепианода уйныйм. Мин бик актив, шат күңелле һәм аралашучан. Буш вакытымда волейбол, футбол һәм баскетбол уйныйм. Сейлән балалар өчен бик яхшы фестиваль. Мин дә үземне биредә сынап карарга булдым. Сейлән конкурсында мин беренче тапкыр катнашам. Үземне сынап карыйсы килде. Финалга үтүемне белгәч, бик сөендем. Миңа моның турында әнием әйтте. Укытучым Нәфисә Исхакова белән бик тырышып әзерләнәбез. Мин татар халык җыры көненә Алмагачлары җырын сайладым. Бу җыр минем өчен яңа, ул бик шаян һәм бик дәртле. Башым нишләрмен, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Дусларым, сезнең белән шат минем күңелләрем, тагда шулай шатлык белән үтсә иде гомерләрем, тагда шулай шатлык белән үтсә. Зәйнәп апа миңа икенче тапкыр бу җырны җырлаганда гармунда килергә кушты. Ә мин гармунда уйный беләм, шуңа күрә алып килермен. Киләчәктә конкурсларга барганда син шулай эшләп кара әле. Әгәр дә син фортепианода да, курайда да, безнең милли курайыбызда уйныйсың икән, гармунда да уйныйсың икән, тутта, монда курайың кыстыр, монда баяның. Анда синең урыннар күп, аранжировкада име? Уйный белмәсә дә просто кыланып басып торса. Менә көтүне тулландырган булыр иде. Сәлам, дуслар. Минем исемем Асыл Сәләхова. Миңа 11 яшь. Мин Петрәч кызы. 107-нче мәктәптә укыйм. 6 яшемнән музыка мәктәбендә шөгыльләнәм. Фортепиано, курай һәм флейтада уйныйм. Эстрада җырларын яратып башкарам. Милли хорда җырлыйм. Быел мин Татарстанның кечкенә принцессасы титулына ия булдым.
Sosyal çiftlerlerinde blogumunu alıp baram. Seyahat ederge bik yaratam. İngiliz hem Türk dillerini öğrenim. İng zor hıyalım kinoda tuşu. Seylen proyektinde bik dilep katnaşam. Çünkü o balalar için Tatar muzikası dünyasını aşar. Finalga uzgaç min bik şatlandım. Nişektir kütmegen idim. Seylen festivalinde birinci tapkır katnaştım. Barlık katnaşıcılar da köşlü hem jünüge layıklıydı. Birinci turda Tatar halk jırlarına Ufiragim jırladım. Yanayımdan türlerine elip koydum tasdemal. Yanayımdan türlerine elip koydum tasdemal. Ufiragim subirege sulka bu ihtimal. Ufiragim subirege sulka bu ihtimal. İrte taraf dışka çıksam fontanlardan su alam. İrte taraf dışka çıksam fontanlardan su alam. Ufiragim subirege sulka bu ihtimal. Ufiragim subirege sulka bu ihtimal. Ул каушамый, чөнки ул бит блогер безнең, Асый. Да. Әйе, 275 язылучы бар, так что бездә язылабыз ала бирса. Безнең менә кинода кай вакыт балалар кирәк булачак. Без әле синең белән әзрәк аралашып, синең телефоннарыңны алып, бәлки кинога да төшәрсең. Сәлән фестиваленә күп итеп рәхмәтләр. Монсы бер булды, икенчесе Сәлән фестивале әлбәттә үсә, катнашучылар яшәрә, һәм катнашучылар шулай үсә. Мин әйтәсем килә, катнашучылар елдан-ел тагын да яхшырак әзерләнеп киләләр. Елдан-ел аларның сыйфатлары арта һәм минемчә бу безнең күмәк мәдәниятебезгә зур бер байлык кына безнең балаларыбызны байлыта торган проект. Ретро көне безнең Әлфия Авзалова иҗатына багышланган иде. Бик җылы тапшыру килеп чыкты. Татар халкының моңлы сандугашы, күренекле җырчысы әле дә безнең йөрәкләрдә. Әлфия апа 14 телдә җырлаган. Аның моңы һәр халык күңеленә үтеп кергән, чөнки ул җырны халыкка тапшыра белгән. Бүгенге чыгыш ясаучыларыбыз тамашачыларның күңеленә ярауларын теләп калабыз. Бу елда тагын бер тапкыр инандым моңа. Шундый ук талантлы балалар, әле бигрәк тә Әлфия апа Авзалованың репертуарыннан теге бик матур да авыр да җырларын рәхәтләнеп татар ахаңы белән җырлап чыктылар. Үзләренең талантларын кушып, матур тавышларын, үзләренең мөнәсәбәтләрен шушы җырга бөтен җирдән дә күрсәттеләр, бөтен яктан да үзләренең бөтен талантларын күрсәттеләр. Шул тиклем рәхәт инде менә шушы балаларга бары тик уңышларын телисем килә. Ретро җырлар көнендә мин соңындым авылымны җырын җырладым. Мин бу җырны җырлаганда Сарман районында әби белән бабай янына кайтып килгән кебек булам. Толгын гына идел ага, туган ягыма таба. Бөдрә тулларын тирбәтеп, кояшта нурлар уйнатып, шул дулкыннарын ярга кага. Сагындым улыңны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәйемәлә, сәламәт туганнарыма. Тавышы Ранелнең матур, үзе матур, төс кыяфәте матур, җырын да матурын сайлап алган. Бу җырны Аллага шөкер мин дә җырлыйм әле. Безнең балалар, яшьләр белгәч бик әйбәт инде. Җырлап торгач та Әлфия апаларның, Илһам абыйларның рухлары тыныч булыр. Икенче җырым Әлфия Авзалованың репертуарыннан Күбәләк һәм Ашхаба җыры иде. Мин Әлфия Авзалованың студиясына йөрим. Мин шундый җырларны яратам. Tanada salqana çeşme dugere. Tanada salqana çeşme dugere. Uçup barıp kaytar idem kübelek gibi dugeregim. Asıl kışımı sana doğaşım, eğer bulsam kübelek. Uçup barıp kaytar idem kübelek gibi dugeregim. Asıl kışımı sana doğaşım, eğer bulsam kübelek.
эшчән, әлбәттә матур, берсе соклангыч. Әлбәттә менә кызу җырларда шулай бии җырлау бик авыр бит әле ул. Мин үземдә шундый гадәт бар, биеп җырлый торган. Шуңа күрә мин синең хәлеңне бик аңлыйм. Беләсезме, гомумән мин сәләтле шундый сәнгатькә омтылучан балаларны күрүгә минем йөрәгемә җылы йөгерә. Шул хәтле минем күңелем үсә. Ул балалар, беләсез, ул бит безнең киләчәгебез. Безнең татар милләтенең киләчәге, безнең татар сәнгатының киләчәге. Шуңа күрә аларга карап күпме ярдәм бирә алабыз, күпме илһам иңдерә алабыз. Шуңа хәтле бик каты тырышырга кирәк алар өчен. Шуңа күрә алар безнең алтын бөртекләребез, без аларга ярдәм итәргә тиеш. Мин үзем теге театр түгәрәгенең җитәкчесе булгач, мин баланың эштән иркен булуын телим. Кысылган түгел, куркытылган түгел. Мин аларны гел ошарга телим. И ул бала үзен табарга тиеш тормышта. Үзенә ышанып, үзенең менә ул табигатьтән, Ходай Тәгаләдән яратылган бер кеше бөтен дөньяда. Менә шуңа инанып, шуңа ышанып, алга таба тормышын хәл итәргә. Ул көнгә әзерләгәндә мин Әлфия апаның бик күп җырларын тыңладым. Ләкин күңелемә иң якканы Җидегән чишмә булды. Чишмәләрнең талы бөгелә, Әкрен исекән җайга эчиләрдә. Сез буласыз инде без китәбез ирак, без китәбез ирак иләргә. Ул безнең татар җырының иң мөһим өлеше. Менә шы татарча әйттереп, мормаларны алып, аларны тәкъдим итү халыкка һәм саклап калу. Бу инде әлбәттә сезнең дә сәхнәгә басып килә торган яшь буынның да төп бурычы. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım, tau başında bakşa bulup düşüme kırdı. Manyaktan yırak gidip dingezler geçtim, soğuç diken tiren kullen suların içtim. Мин синдә потенциал күрәм. Шуннан да син сәхнә кешесе, син шундый бик җиңел, син шундый бик матур. Икенче җырым Әлфия Авзалова репертуарыннан почтальон җыры. Туган авылдан хәбәр хәлкем алып килә. Кемгә кемнең хатлар язмын, кем генә белә. Почтальон алып килә. Почтальон гына белә. Почтальон алып килә. Почтальон гына белә. Сине мәсәлән менә радиодан әгәр мин ишеткән булсам, мин шунда аңлаган булыр идем, хәзер кем җырлый икәнен. Чөнки ул шундый үзенчәлекле тембр. Сәйлән тапшыруы талантларыбызны, яшь талантларыбызны үстерүгә бик зур йогынты ясый. Чөнки бөтен бала аны кичкенәдән карап үсә һәм алар сокланып, менә минем шул кыз кебек, шул малай кебек киенеп, җырлыйсым килә, сәхнәгә чыгасым килә диләр. Һәм әлбәттә бу үзебезнең татар телендә алып барылган тапшыру, ул инде бик тә мөһим, бик тә кирәк. Һәм инде киләчәктә әлбәттә безнең телебезне, илебезне саклар өчен безгә талантларның күп булуы мөһим. Һәм киләчәктә дә уңышлар теләп каласым килә. Мине күргәч ни качасың, елмаеп җырлар. Күземне карасы, йөрәгемнең парасы, күземнең карасы, йөрәгемнең парасы. Җаным авылыбызга кайсы юлдан барасы? Җаным авылыбызга кайсы юлдан барасы? Укытучың бар икәне ишетелә, дөрес алымнар белән җырлыйсың. Шушы вакытны ничектер үткәреп җибәрергә кирәк. Бик теге тавышыңны саклап кына. Төшенкелеккә бирелмә ул вакытта. Киресенчә, мин 2 елдан соң әле күрсәтәм әле сезгә дип. Шулай дип. Рәхмәт. Яшаярымы? Сиңа уңышлар. Ретро көненә мин Элмәлек җырны җырладым. Ул минем репертуарында иң яраткан җырым.
Bakmiken yumuşak miken yanıyımının kulları Salavat köpürü kübük suğa vergen yılları Низкий, такой красивый тембр. Miken yanıyımının kulları Salavat köpürü kübük suğa vergen yılları Взрослый такой голос. Филүс абыны мин якыннан беренче тапкыр күрдем. Әйбәт кеше икән. Мин гашык булып утырдым синең тавышыңа. Яратам мин шундый тембрларны. Түбән тембрларны яратам. Шундый кылакка бик матур итеп ята. Әлвин апа бик матур. Шитімде ялығыз нарат кебек қалыдың басып Қайтыр үшін кетіп барам сенен саубулашып Икенче чыгышым Әлфия Абзалова репертуарынан «Саубулашу» жыры. Бу жырны жырлаганда мин бик дулкынландым. Чөнки Әлфия Абзалова легендар шәхес. Мine jırlar güde şuna gidem Ayırralı sizden bigrek ağır Білем, ол рахаттанып, тәгі бүтін көңіліңді беріп, ішімде нәрсе бар, мына қазір шығарып салам деп әйтәсі келе, енді шул әйтәсі келе, рәке мұнда әзгіне тігі атларын тұттырға керек. Әйме, ұрынында ғана моторғын айттырып. Оңашлар тілем, һәм он сәйлем білен сені зурлап қойым әлі. Бик рәхмәт. Әлбәттә инде һәр вакыт мактап кына булмый. Алар инде бу моментны шулай аңлыйлар дип уйлыйм. Инде үзем чыгыш ясаганда конкурсларда әлбәттә дулкынлана идем. Ул вакытта бөтенләй башка конкурслар иде, бөтенләй башкача үткәрәләр иде. Мин кызганычка каршы шундый зур проектларда катнаша алмадым. Ул вакытта юк иде, һәм бик теләр идем. Менә хәзерге яшьләргә, хәзерге балаларга бу инде бик зур мөмкинчелек диясем килә. Финалистлар өчен 4 сынау көне узды. Ретро, халык җырлары, балачак җыры һәм альтернатив җырлар. Сынау көннәре алдыннан иҗади очрашу да булды. Без Гүлназ апа Сафарова белән очраштык. Очрашу бик күңелле итте. Минем бар сорау, Гүлназ апа, уңышның сере бармы? Бар, уңышның сере, иң беренче сере ул эшләүдә. Күп эшләүдә. Шакырган җиргә барырга кирәк, барырга менә. Күрдегез, мин килдем. Практика син эшлисең, син үзеңә тәҗрибә туплыйсың, димәк син үзеңә багаж син барлыкка киләйме? Һәм син башкаларга караганда көчлерәк буласың бу өлкәдә. Гүлназ апа Сафарова белән мастер-класс миңа бик ошады. Ул бик үзенчәлекле һәм стильле кеше. Мин үземә бик күп кирәкле мәгълүмат алдым. Минем дә аның кебек буласым килә. Истә калырлык артист булыр өчен нәрсә эшләргә? Истә калырлык артист булыр өчен индивидуальлек табырга белергә кирәк. Индивидуальлек. Башкалардан син аерылып торырга тиешсең. Минем журналист һәм алып баручы буласым килә. Гөлназ Сафарның кайбер киңәшләрен куллана башладым. Сәхнә нинди кешеләр ярата? Асел, сәхнә менә шундый әллә каян күренеп тора торган кешеләрне ярата. Кием ягыннан да, чиста, пөхтә, матур булырга тиеш. Әлбәттә, җырлагач яхшы җырлый белергә тиеш. Алып барса яхшы итеп алып барырга тиеш. Профессиональ булырга тиеш. Профессиональ дәрәҗәдә. Һәм әле тагын сәхнә кешесенең шундый харизмасы, ягъни үзенә тартып тора торган ниндидер бер сөйкемле сөяге булырга тиеш. Балачак җыры көнендә безнең катнашучыларыбыз Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм республикабызда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән гамәлгә куелган Балачак җыры бәйгесендә җиңү яулаган җырларны башкарды. Башта без уйлаган идек инде менә киңәшләрне ничегрәк әйтергә,
Теге алар теге үзләренә авыр сүз кабул итмәс өчен. Аннары без менә Илгиз белән дә сөйләшеп утырганда, аннары диялар менә үсмиләр, никмиләр дип әйтәм дөрес. Алай да әйтергә кирәк. Чөнки үсеш булырга тиеш. Балачак җыры дәвәнием. Бик күңелле һәм рәхәт җыр. Нәкъ менә минем әбием һәм бабам турында. Кунакка дәшәләр, гел кунакка дәшәләр. Дәвәти. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Соңгы номинацияда дуслар күп булсын җырын җырладым. Бу җыр миңа шундый ошады, матур, шаян, дәртле, дуслык турында. Жюри мәктәбе югары бәя бирде. Гөлләр шәшәп аталар, ям бирәп җиргә. Авыр булган нәшләрдә җиңел ул бергә. Дуслар булса янәшә, яшәмәр рәхәт. Әни туганнар, сезгә мең рәхмәт. Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын. Матур бала булачак булсын. Миңа бик ошады, дөресен әйткәндә. Җыр да ошады, сезнең органик яктан да барлык биюләрегез, җырлауларыгыз. Микрофонны да бик яхшы тотасыз. Югары ноталар алган вакытта җыраграк алып куеп, барлык дәрәҗәсе бик югары. Шигүләшитекләр, аллы гөлле бисәкләр, үкшәләрдән утлар өчен ялкынлага чирәкләр. Шигүләшитекләр, аллы гөлле бисәкләр, үкшәләрдән утлар өчен ялкынлага чирәкләр. Шитекләр җыры. Бу җырны кабызуга минем аякларым үзләре бии башлыйлар. Бу җыр өчен авторга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Басали, күңелләрне ашале. Миңа сезнең чыгышыгыз бик ошады, ләкин кушымтаның иң башында сүзләрен аңлап бетермәдем мин. Монда бик әйбәт звонка өстәге ноталар. Ә менә бу әзрәк теге просадкага китә дип әйтимме соң инде. Менә бер уровеньда булырга тиеш. Беренче сүзләре дә ишетелергә тиеш. Җыр менә бик иштәлекле, бик матур, мелодиясе шундый менә күңелгә үтешле. Аннары миңа шулай ошады сезнең сәхнәдә тотышыгыз. Чын ирләрчә сез менә 14 яшь булса да сезгә. 4-нче финал көнендә әнием җыры җырлыйм. Аны җырлаганда әниемне искә төшерәм. Гомрем юлында фәрештә булып, бер Худайдан ахры килгәнсең. Әнием, әнкәем, иң газиз кешем, дөнья яктысын син биргәнсең. Гомрем юлында фәрештә булып, бер Худайдан ахры килгәнсең. Сез җырлый башлаганнан ук мин сезнең тембрына сезнең тембр минем өчен йөрәккә май булып ятты. Мин хатын-кызларның мен шундый астагы ноталарын тыңларга бик яратам. Шундый чиста, шундый бархатный. Миңа сезнең тембрыгыз бик ошады. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизеп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизеп зур-зур юллар саласы. Твоя тема.
Көңілі балашақ біз амана баласы, алдағы тұрмышны бейзіп зор-зор елар саласы. Bir vaqt beytem bu bala plus qajırlamayım ekan deb Мен де шулай шок қаттым, ләкин андый хәл булырга тиеш түгел. Шундай чиста жырладың, һәрбер сүзең аңлашыла, шундай чиста интонирование, матур бейсең. Елмайып торасың, миңа да күз кыскан булды тагын. Миңа бик ошады. Her bir sezon, менә Сейләнгә бит быел ничә? 5 ел бит. Шаян каналына 5 ел. 5 ел дәврендә күпме бала сезнең менә ишек алларына кирип, үзләрендә яңа менә яклар ачтылар. Шуның өчен сезнең каналга да, бу тапшыруга да аерым рәхмәт. Шуннан да менә бары тик уңышлар телим. Яңа балалар табыгыз безнең Татарстаныбызда, безнең күрше республикаларыбызда. Балаларны дөньяга күрсәтегез. Шуның өчен менә 1000 рәхмәт Шаян каналына да, Сейлән тапшыруына аерым. 4-нче җырым бие әле, аны җырлаганда гел бейсе килә. Жюрига минем чыгышым бик ошады. Алар миңа мелизмалар кертергә кушты. Бие әле, биюң бигрәк шыма. Сикреп биюң, без кушылабыз шуңа. Бие әле, көйгә оста басасың. Бигрәк оста басасың да күңелемне ачасың. Бие әле, көйгә оста басасың. Бигрәк оста басасың да күңелемне ачасың. Жюрида булган кешеләр бик күп киңәшләр бирде. Мен сиңа білмеймін, 8 Сейлән қоям. Рәхмәт бик зур. Гафу. Бұл бары тик киләчәккә үсеш булсын өчен, чөнки шуннан да мен сиңа 11 яшь бирмәсем. Мен сине хәбәр, сиңа карыйм да 11 яшь бирмәм, 14 яшьлек менә җигит басып тора. Шуның өчен мен сиңа 8 Сейлән бирәм. Ачуланма, син карашын, бу киләчәктә сиңа әле нидер этергеч булыр дип өметләнеп калам мен сиңа, әйме? Бер үк гайбы булмасын. Балачак җыр көнендә мин Серле урман дигән җыры башкардым. Ул җырны җырлаганда мин үземне матур, тылсымлы урман эчендә йөргәндәй хис итәм. Мин үзем дә бик хисле, шуңа күрә ул миңа бик ошады. Ә иң кызыгы, мин нәкъ шул җыр өчен җәй көне тавыш бирдем. Яшел гөлемдә ялганда, гөлләр күзне иркәли. Җиләкләргә шифа биреп, ләйсә ягыр сибәни. Күпме сер могҗиза яши, шушы урман юлында. Алда безне альтернатив җырлар көтә иде. Без һәммәбез дә яраткан җырларга яңа сулыш өрелеп башкарылды. Бу бик күркәм һәм үзенчәлекле тапшыру булды. Барлык булган чыгышлар ошады. Яшьләр дә ошады, чөнки бүгенге көндә татар телендә җырлау, яңа татар җырлары җырлау бик шәп. Безнең композиторларыбыз, безнең яңа нидер шагыйрьләребез балаларга яза торган җырлар тугач бу бик шуннан да канатландыра. Альтернатив көне. Бу көнгә миңа әзерләнергә туры килде. Чөнки мин яңа җыр җырладым. Ак калфак җыры бик тирән мәгънәле. Мин Татьяна Ефремова җырларын очтым. Алар этностильдә, һәм бу җыр миңа бик килешә. Калфакны төшердем кулыдан. Безнең дус иш белән ил тулыган. Синең бөтен нәрсә бар. Синең менә дигән тавыш, искиткеч тавыш, төс кыяфәт, синең матур. Өченче җыр булып Илгиз Шайхразиев аранжировкасындагы бер дигән җырын алдык. Бу җырны җырлаганда мин ләззәтләнәм.
Чөнки ул җыр минем стильдә. Bürülgənidey küslərini Dik sağandam bürgənəm Suya digan sözlərini Qabatlim min şör biləm Bürülgən, hey, bürülgən Ver, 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 ver Bürülgənəm, bürülgən Sim bitti minimi bürgənəm Мин шакката менә балаларның тотышларына, алар үз тәлинкәләрендә хис иткән кебек үзләрен. Шунда ук хәрәкәтләнә башлыйлар, ниндидер әйтәбез, ниндидер движуха башлана. Әйе, рәхәтләнеп җырлыйсың бит, диме? Әйе. Дәсәтләнәм. Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, Шаян телеканалына һәм Сейлән шушы матур фестиваленә безнең 5 ел быел матур гына юбилей. Һәм дә бу катнашуларында әйтеп китәргә кирәк, бик тә талантлы, бик тә безнең яшьләр, шундый балалар үсеп килә. Һәм дә шушы Сейлән фестиваленә дә зур рәхмәт булганы өчен безнең шушы фестиваль аркасында гына күпме нинди талантлы балаларыбыз үзләрен күрсәтә алалар, үзләренең кабаттан җитеп аша алалар. Яңа безнең мирасыбыз белән, яңа җырлар белән таныша алалар. Һәм инде үзен шундый остазларга күрсәтеп, зур тәҗрибә алалар. Әлбәттә, бу бик тә шундый рәхәт һәм дә күңелле хисләр тудыра. Зур уңышлар теләп калам бу фестивальгә. Зәңгәр күктә йолдызлар күп, иң яктысы бер генә. Зәңгәр күктә йолдызлар күп, иң яктысы бер генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Күңелемдә дә үз йолдызым бер генә. Күңелемдә дә үз йолдызым бер генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Тирә-юньдә дусларым күп, иң якыны син генә. Җыр ул инде язылган һәм ул җыр үзе безгә нәрсә эшләргә кирәк икәнен аңлата һәм безнең ул аны безнең җаныбыз ул җырдагы шушы мәгънәне ул аны тоеп ала һәм безгә бер нәрсә дә эшләргә кирәкми. Урысча әйткәндә кайф булырга тиеш җырлаганда. Альтернатив җыр номинациясендә Талы-талы халык җыры башкардым. Дал әйләнә, талга яфрак бәйләнә. Күргәнче сүзем күп була, күргәчләр бәйләнә. Күргәнче сүзем күп була, күргәчләр бәйләнә. Талы бөгелеп тора, талы бөгелеп тора. Тагын бер күрәсе килә, үзе гәзелеп тора. Тагын бер күрәсе килә, үзе гәзелеп тора. Менә шушы сезнең тембрыгыз үске ноталарда шундый якты булып ачыла. Менә шул һәм менә шул текстурда сезгә киләчәктә дә тәкъдим итәм шундыйрак җырларны үзегезнең түбән текстурда түгел, үзегезнең тавышка хас җырларны алырга ярыймы? Альтернатив җырлар көнендә мин Эхсез матур кызлар җырын сайладым. Йөрәгемдә утлар яна, һич төшенмисез. Арагыздан берегезне сөемәм. Бу җыр миңа бик ошый, чөнки мин анда кызлар турында җырлыйм. Кызлар, бу җыр сезгә дә ошар дип уйлыйм. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эхсез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын Эксперимент өчен генә. Хәзер әгәр дә менә бу күлмәгегезне ышкындырыгыз әле менә өстәгесен. Ышкындырырга да. Үзегезнең стилегезне кешегә дә аңлатып. Яканы күтәрегез әле. Арттан яканы күтәрегез. Булай юкмы ни? Да. Гомумән, әгәр без әле монда стилистлар да булып чыктык. Әлбәттә. Менә күрәсезме, образ ничек үзгәрә. Бер генә Әйе, ничек матур. Карал син аны. Ничек җырны сайлаганда гомумән кыяфәт барлык әйбердә ул шушы җырны ачып бирергә тиеш була инде. Әгәр дә сезләр кулларыгызны сызгансагыз, бүтәне без уже сез чыгуга гына уже унны куядыр.
Yemle bula şeyden ayları Matur bula bulunarı kırları Eydegiz bir gelip jırlı gele Senin oynağın mena bir güçlü bütün нәрсәдә. Bu hareketlerde Ayaklar bilen mi? Полный Техас. Менә туры килә торган җырга да кигә дә, аранжировкага. Тулысынча тулынган образ. Аның кыяфәте дә туры килә бит. Мындай талантлы балаларны ишетү, карау, ул үзе зур бер рәхәтлек кичерәбез без барыбыз да, рәхәтләнеп көләбез дә, елмаябыз да. Аннары тәнкыйть сүзләрендә әйтәбез әлбәттә, без әйтмәсәк алда кем әйтсен? Шулай бит. Мин инде чиратымда Шаян ТВ каналын 5 еллык юбилей белән тәбрик итәсем килә. Менә шушы балалар сәнгатен үстерүдә шундый зур өлеш керткәннәр өчен барысына да зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм әлбәттә инде уңышлар алга таба туктамаска, алга һәм алга. Альтернатива буларак Казан кишләрен алдым. Ул миңа бик ошады. Жюри да шул фикерде. Дәрси бәгәс безнең юлга Иденнәң иртәнге җиләге Чакырган Казанның кадерле кишләре Казанның кадерле кишләре İkinci yolla sözlerini unutkanda bulay gana sen mikrofonunu. Bu bit әле 11 яшь кенә. Алар һичшиксез. Bu bit әле 11 яшьтә генә җырны шулай сизү, ул бик Сән күрдеңме соны ничек? Ул ничек инде дә бер елмаеп куйды да кире борылды да давай дальше пошел. Шулай булырга тиеш кебек сыман. Шулай булырга тиеш. Мин дә унны куям. Рәхмәтсез. Безне килеп кучакларга да тиешсең хәзер, әйме? Да. рәхмәт сиңа. Инде мин монда янәшәсендә басып торып, инде дулкынланулар сизгәнмен, аның эченә нәрсә икәнен дә белмим. Илһам бабайның бик матур, җәйнең матур аяз таңнарында дигән җыры бар. Шалары сайрай, яшел куакларда, яшел матурлыгы турында. Бу җырны мин Татьяна Ефремова башкаруында джаз стилендә ишеттем. Минем бу стильдә әле җырлаганым юк иде. Һәм минем өчен бу бик кызык эксперимент булып чыкты. Вот это в конце, да. Сейлән фестивале ул шулай ук дуслык фестивале. Алар максатлары булган шын бердәм команда. Быел финалда бик көчле һәм талантлы балалар. Финалда булган бар дусларга да мин яхшы чыгышлар телим. Мин финалистларга нәрсә телим? Дуслар, уңышлар гына телим. Сейлән катнашучылары шул кадәр сәләтле һәм тырыш. Барысына уңышлар телим. Сәйләннәр, барыгызга да җиңү телим. Дусларым, сәйләннәр, мин сезгә беләсезме нәрсә телим? Үзегезгә тәҗрибә алып, уңышларыгыздан ләззәтләнеп, туган телебездә аралашып, уңышларга ирешеп яшәвегезне телим. Сәйләннәр, миңа сезнең белән бик күңелле булды. Киләчәктә безгә тагын да күңеллерәк булачак. Мин сезнең белән саубуллашмыйм. Сейлән фестиваленең 5нче сезоны менә шундый булды. Һәм аның җиңүчеләре Айсылу, Сәид, Ранел, Әдилә, Зәлинә, Асел, Марат, Милина. Бу исемнәрне исегездә калдырыгыз, дуслар. Әлегә сезнең белән хушлашмыйбыз, ә киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Сау булыгыз!